Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары. Аллаһ Тәгалә сәламе, рәхмәте барчабызга да ирешсен иде. Эфирда имамның сорык тапшыруы. Инде күргәнегезчә, бүген бездә студиябызда кунакта Гадел мәчете имам хатибы Рөстәм хәзрәт Бакиров. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Инде сезне шушы студияда күрүбезгә бик шатбыз. Алга таба да сезнең белән шушы сорауларга җавап бирүне әле эшләрбез. Инде бүген шушы студиябызга килеп ирешкән сорауларга шушында җавап кайтарырга тырышырбыз. Тапшыруыз барышында яки гомумән сорауларыгыз туса, экранда күргән адресларга аларны юллый аласыз. Ул да булса безнең Instagram сәхифәбез Хузур Медиа яки Узнаем у имама @huzur.ru адресы буенча сорауларыгызны юллагыз. Иншалла, шушыларга хәзрәтләребез белән җавап кайтарырга тырышырбыз. Рөстәм хәзрәт, әйдәгез әле беренче сорауга күчик. Ул да булса булайрак яңгырый. Бер туган апа белән абый балигъ булганнан соң кочаклаша алалармы? Һәм сорауның дәвамы бар. Биткә үбүләр тыелмыймы? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Коръәндә Аллаһ Тәгалә Ниса сүрәсендә бер туганнар турында, мирас турында, гаилә әһелләре турында аят әйтә. Ашыктан ашык гаурәт мәсьәләсе, бергә булу мәсьәләсе яки бергә яшәү, бергә инде сөйләшү, bir yurtda namazlar oku, менә шушы мәсьәлә туганчылык мәсьәләсе буенча Аллаһ Тәгалә әйтә, монда әти әни керә, монда ирле хатын булса бер-берсенә керә, монда бер туганнар керә. Шуңа да абый дигән мәсьәлә яки апа дигән мәсьәлә булса, яки сорауда килгән шикелле, әлбәттә бу сорауга инде бик зур җавап булмый, монда инде әлбәттә ярый. Чөнки алар бер туганнар, балигъ дигән сүз инде ул өлгергән. Үскәннәр, андый вакытта инде хәтта ки аерым яшәй башласаң да, сирәк кенә күрешсәң дә, кунакка килсәң дә, бер туганнар бер-берсен абыйлы, апалы шикелле кочаклап, әлбәттә абыйлы, апалы шикелле битеннән генә шулай итеп инде хөрмәт йөзеннән инде үбеп алу, ул безнең инде динебездә тыелмый. Мәсәлән, Пәйгамбәребезнең бер хадисе бар. Менә мәсәлән, кичкенә балалар, яки хатын җенесле, кыз бала, ир бала, алар ничә яшькә кадәр мәсәлән бергә йоклый алалар? Мәсәлән, бер караватта дип әйтсәк инде. Бу мәсьәлә буенча чынлап та динебез каралган, бу яшь үсмер балалар, сабый балалар инде өлгергәнче, әлбәттә алар бер-берсен айыра башлаганча хәтлек бергә Бер караватта йоклыйлар дип әйтсәк инде, әлбәттә инде сабый балалар инде, ул вакытта, элекке вакытны алсак инде, анда бүген шикелле аерым булмаган, бер ястык булган, хәтта ки безнең әби-бабаларыбызда бер инде 5 почмаклы үй булган инде, аланда Аллаһка шөкер инде теге пичнең артында инде яки пич өстендә инде алалар, монда бер бүлмәдә идәнгә тәгәрәгәннәр. Әлбәттә менә шушы бер-берсен аерганча инде бергә йоклаганнар. Аеру башлангач, сораулар башлангач, әнәсе аның чәче озынрак, әнәсе акыл алка кулагында була дигәч, менә шу вакытта инде бу безгә инде бер хәбәр, аерым йоклатырга вакыт җитте, балаларыбыз өлгерә башлады, балаларыбыз аңлый башлады, күрә башлады, сораулар бирә башлады, инде без аерабыз. Һәм тагын да зуррак мәсьәлә инде ул балигатькә ирешү, ул балигатькә ирешкәч инде бигрәк тә шушы гавра җирләрен инде каплатырга анатып, әлбәттә без физиология буенча аңлыйбыз, кыз бала тизрәк өлгерә, ир бала соңрак өлгерә, аның әнче яшь дип әйткәндә, аның яшьләре юк, һәрбер гаиләдә һәрбер бала үзенчә өлгерә. Шуңа да без әти-әни аны күрәбез, сизәбез, аңлыйбыз. Әгәр дә акыл булса, әгәр дә тәҗрибә булса, шушы вакытта безгә инде Аллаһ Тәгалә кисәтә, һәм без әзер булырга тиешбез, Алла берсә иншалла. Бу мәсьәләдә инде тукталып китәбез. Мәхрәм мәсьәләсендә, чынлап та бергә булган мәсьәләдә бу бик актуаль. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, кем белән кем менә шулай итеп бергә була ала, кемгә кем менә шулай итеп бергә яши ала, сиңа шит түгелме, сиңа харам түгелме, сиңа хәләлме дип әйткәндә, бик актуаль мәсьәлә. Тирәнрәккә кирип китсәк, чынлап та инде бу җиңелгән сорауны ишкәрәк. Бүгенге көндә шушындый мәсьәлә килеп чыга башлады. Суррогатный мать, суррогатный отец дип әйтәбез. Бер кешеләрнең балалары булмый, табиблардан барып, бер орлыкны алып
салалар, ләкин диндә тик тормый. Менә шундый тапшырулар булганга күрә, галимнәребез булганга күрә, яңа сораулар тугач, аңа җавапны да табып торалар. Бу булган хәл. Бер кыз әнисе белән генә үсә. Үскәч өлгергәч, әнисе аны каян килеп чыкканын хәбәр бирә. Һәм бу кыз мөселман буларак аңа инде бер орлыкны алып әнисенә утыртканнар. Бу бала туган. Бу җирлек исемен әйтмибез. Кыз бала динне өйрәнгәч, аңлаган минем бит кияүгә чыгарга вакыт җитәчәк. Бер туганга чыгарамый. Ул ир кешеләргә орлык таратылган. Барып хәзрәткә сорау бирә, менә шулай хәзрәткә сорау бирә дигән тапшыру. Мәсәлән, безнең тыңлаучыларыбыз да сорау бирә алалар, килеп күренергә оялсалар, төрле булган мөмкин хәлләр. Һәм анда хәзрәт әйтә, ярамый. Һәм инде ул кыз ул белә ала, менә монда таралган бу җирлектә икенче җирлеккә инде ниятләп күчеп китеп, анда инде әзрәк яки бөтенләй булган мөмкин түгел минем бер туганнары дип, анда иншалла кияүгә чам дип ниятләп куйды. Шуңа да менә бу нәрсәгә менә шушы саклану кирәк. Бу диннең бер катлыгы өчен түгел. Чөнки Аллаһ та безгә динне бирде җиңеләйтер өчен. Табиблар әйтә, бер туган белән бер туган ярамый, бергә булырга, гаилә корырга, булсалар, алардан соң туа торган бала загыйф була. Киләчәгә булмый, имгәк яки загыйф була. Шуңа да Аллаһ Тәгалә моны әйтеп куйган, махрам дигән сүз, бергә булау дигән сүз, ул без бергә аралаша алабыз, ләкин гаилә кора алмыйбыз. Безгә шит булган харам кешеләр белән аралаша алмыйбыз, яки менә шулай дип кочаклаша алмыйбыз, үбешә алмыйбыз, менә шул туганчал. Ләкин никах рәвешендә гаилә корып, biz bir-birimizгә хәлә була алабыз. Шуңа да мөхтәрәм җәмәгать, тыңлаучыларыбыз, заманыбыз тик тормый, төрле мәсьәләләр, төрле фикерләр килә. Кайбер вакытта шушы инде бер туганнар мәсьәләсе буенча, кайбер вакытта роддомда буталалар, кайбер вакытта аерышып китәләр. Әти үзенекен, әни һәм белмәенчә үстерә мөмкиннәр. Аннан соң беләбез. Шуңа да динебез буенча да беренчедән гыйлем алу фарыз, белешү. Дин гыйлеме, аннан соң нәсел гыйлеме, җебе, шәҗәрә белү фарыз. Аннан соң Пәйгамбәр галәйһиссәләту вәссәлам әйтә, менә шушы тапшыруга бу битендә бик этәргәч, бишектән алып, институтта бишектән алып дип Пәйгамбәрбез. Ләхәткә төшкәнчә хәтта гыйлем алыгыз ди. Шуңа да бик дөрестрәк, чөнки менә шу сораулар аркында без тагын да тирәнрәк мәсьәләне күтәреп, бәлким кемдер җавабын ишетеп, үзен нәселдән саклап алып, нәселен төзәтә алачаклар. Алла берсе шулай булсын да, чыннан да үзегезгә кызыклы булган, кызыксындырган яки борчыган сораулар бардыр, юк түгелдер, аларны менә үзегезнең имамнарыгызга булмаса, шушы экраннарда күргән адреслар буенча җибәрегез. Без аларны хәзрәтләрдән укып, анализлап, шушында җавап кайтара тырышырбыз иншалла. Хәзрәт, инде киләсе сорауга күчәбез. Балаларны рекламада төшерергә ярыймы? Бер караганда алар бит моңа аңлы ризалык бирә алмыйлар дигән. Әлбәттә, заманабыз шундый якка бара. Реклама аркылы ул телевидение алсакмы, радионы алсакмы, шулык Инстаграмны, интернет челтәрен алсак та, аның артында тора кәсеп, хәләл кәсеп бу, бер дә зыяны юк. Безнең балаларыбыз балигатка ирешкәнче аның өчен җавап бирә әти-әни. Яки biz балаларыбыз өчен җавап бирәбез. Рекламага куябызмы, юкмы? Әти-әни буларак анашыла, асызлыклап үтәм, бу инде була тиеш хәләл. Бер әшәкелеккә, бер шишенүгә идарә итәр түгел, тыелган ризык, кием, яки бүтән әйбер, яки путлар, яки инде дөньяга табыну дигән түгел, яки инде шайтан шикелле сикереп тә йөрү түгел, бер әдәпле, әхлаклы булса, бу инде рөхсәт ителә. Дин буенча монда бар, ләкин, бер ләкин бар. Безнең галимнәребез әйтә, әйе, балаң шибәр. Һәрберебезгә үзебезнең бала иң матуры, иң шибәр әлбәттә. Сиңа инде аның өстенә берәс әйтсә, синең балаң менә иң шибәр. Аны рекламага куйсак, ярар, сиңа хакында бирәбез, ләкин мәшһүр кеше булачак бит дип әйтәчәк.
нәфсебезгә бу инде рәхәт була. Минем балам кара әле көн сайын атна сайын, багана сайын элеп торса, бу үскәч горурлык. Галимнәребез әйтә. Хәләл булса яхшы бу, ләкине бар. Өтөрө бар моның, ләкин икенче ягы сихр. Икенче ягы көннәш, икенче ягы бузым. Әгәр дә баланы бирсәң ула дип әйтәләр галимнәребез, аннан соң авырый башласа, аннан соң сәламәтлеге китсә, аннан соң хәле бетсә, белегез, бу яки сихр, яки бузым, яки бер көнчелек. Шуңа да баланы бирү ул бер ягына, һәрбер әйбернең ике ягы бар, кул шикелле дә, йөз шикелле дә, кием шикелле дә, бер ихтибарлы булыгыз, төпләп ула бетерегез, өстенлек ягына матур, тиягы да булмасын. Һәм инде имам буларак әйтәсебез килә, әлбәттә, кыз балалар булса, барбер сабый бала булса да инде гырәтләрен сабый бала шикелле каплатсагыз яхшы була. Һәм нәрсә ул бирә, ул мәгълүмат. Шуңа да бер җинтекләп уйлагыз, чөнки күп шайтан харамнарны матур тыш белән тышлый. Тышы ялтырауклы матур хәле була мөмкин, эче бузык була мөмкин җинтекләп. Хәтта ки әле шулай булгачтан соң шушы әйткән өч әйберне онытмагыз, бүрек Аллаһ Тәгалә шушы начарлыклардан, көнчелекләрдән, сихрләрдән, бузымнардан сезне, безне, балаларыбызны, якыннарыбызны сакласын Алла бирсә. Әмин шулай булсын, хәзрәт. Чыннан да бу күз тию булсын, сихр булсын, кызганычка каршы бу дөньяда инде әкренләп үсеп килә, ничектер теге каранчык мотор икән дип әйтергә һәм субханалла дип әйтергә дә онытырга мөмкин без. Менә балаларга караганда күз тимәс өчен нәрсә әйтергә кирәк? Анда эшкә төшерергә әйтегез. Бик дөрес әйттегез. Бала караганда субханалла дигән зикр бик кирәкле. Нәрсә дип әйтәбез? Җәмәгать һәрбер мәчетнең үзенең ягы бар. Казанны алсак та инде, Казанда бар шундый мәчетләр, анда никахына үтә. Анда инде матур хәзрәт фотоабойлары, чәчәкләр бик матур, Аллаһка шөкер. Бар шундый мәчетләр, анда эш күрү генә. Эш күрә торган хәзрәт белән аралашып, ачыклана нәрсә? Олылар белән бер рәттә бүген мәсәлән олыларны, ләкин иртәгә баланы эш күрә торган көннәре дә бар. Нәрсәгә? Чөнки бик каты балага күз тия. Бозым тия. Күбесе әйтәләр, хәзрәт, хастаханәгә бардык, барсы да әйбәт. Күз алдында бала шиңә. Хәтта ки табиблар да үзләре әйтә, барыгыз әле укытып карагыз. Күреп торабыз, баланың хәле авыр, анализлары яхшы. Яки менә шуның белән булгач, без дә үзебезнең балаларыбызны бик дөрес асыклап үтәбез инде. Караганда субханалла дип карыйк. Алла бирсә, иншааллах, күз тигмәсен өчен кеше балаларында һәм әлбәттә үз балабыз якын булгач, матур киендерәсе килә. Өстәлгә бастырып, балам шигырь сөйләле дип күрсәтәсе килә. Һәм шушы вакытта үзебезнең дәвәти дәвамында булсын, якынларыбыз булса да субханалла дип әйтмәенчә генә сукланып караса да, күз тия шул вакытта җылып та төшә мөмкин, бер нәрсәсен авыртырга мөмкин. Әлбәттә Аллаһ Тәгаләнең бар зикрләре, субханалла, әлхәмдүлилләh, шатлыклы булды, әлхәмдүлилләh. Күрдек балан, субханалла, менә шу зикрләрне әйтсәк, һәм без Аллаһ аркылы шушы суклауны белдерсәк, Аллаһ Тәгалә bütün безнең теге аңлаган, аңлап бетермәгән, белгән, белеп бетермәгән уйларыбыз, йөрәкләребез, хисләребез, күңелләребездәге менә шу энергетикны чистартып, юып, инде балага инде җиткезә. Аллаһ Тәгаләдән дә шифа, Аллаһ Тәгаләдән бәрәкәт, Аллаһ Тәгаләдән дә чисталык, нур, ул бер нәрсә дә юк. Шуңа да инде менә шу бүрек, субханалла, әлхәмдүлилләh, иншаллаһ, мәшаллаһ, Алла бирсә дип әйтсәк, әлбәттә өмет итәбез, безнең балаларыбыз сәламәт үсәчәк. Иншалла шулай булсын да, хәзрәт, инде менә алдарак сөйләшеп киткәндек сезнең белән мәхрамнар турында, гаврәт турында, менә алдагы сорау да шуңа бераз гына охшаган. Туйларда бер залда ир-атлар һәм хатын-кызлар, туганнар, дуслар бергә утыра аламы? Мәсәлән, хатын-кызлар бүлмәнең бер ягында, ир-атлар икенче ягында булса диелгән. Әлбәттә, Аллаһка шөкер, моңа без каршы түгел.
Килсеннәр, керсеннәр, бер бүлмә, бер мәҗлес бара, бигрәк тә дин мәҗлесе. Бала туды, исем кушабыз. Яшьләр бер-берсен яраталар, никах укыйбыз. Аннан соң нигезгә алдык шул яшьләр, яңа нигез азын әйттерәбез. Бер өстәл ир кешеләр, бер өстәл гарәтле, яулыклы bütün кануннарыбызны апаларыбыз булу безгә без инде рөхсәттәбез нәрсәгә? Әйе, галимнәребез әйтә, хатын-кызлар артта, хатын-кызлар аерым. Әйе, динебез әйтә, ир кешеләр аерым, хатын-кызлар фикерне чуалтыртмасын дип. Ләкин иншаллаһ, менә шушы безнең бүгенге көндә карасак, әгәр дә чын дөресе, мәчеткә йөргән күләмне карасак, хатын-кызлар күбрәк йөри. Нәрсәгә? Аларга шушы мәҗлестәге вагаз барып җитә. Алар күп әйберләрне аңлый башлыйлар. Мәсәлән, шулык ризыкны битендә бездә әниләребез, апаларыбыз, хатыннарыбыз пешергәч, хәләл һәм харам мәсьәләсе. Ир кеше аңа игътибар итмәскә мөмкин, шулык вагаза хатын-кыз ишетеп кайта. Анда да ишетмәсә кайда ишетә. Аның да эш, бала һәм үй, эш, бала һәм үй. Шуңа килеп насихат, гайбә сату ниете белән түгел, туганчылык җибен ныгайтырга, вагаз тыңларга һәм шуның белән төзәлергә бик яхшы булыр иде. Бүгенге көндә менә хәл битендә шушы балаларга яллар җитә. Менә безнең балалар каникуллары бара. Яңа елда дип әйтәбез. Барыбыз да өйдә. Күп кеше инде апаларыбыз, хатын-кызларыбыз, хатыннарыбыз, хәләҗифетләребез өстәл әзерләй. Һәм бик популярны бер крабовый палочка дигән салат. Шушы гомумән балык хәләл. Аның ишендәге балык хәләл, тышындагы кызыл төсе ул кармин дип аталган бөҗәкләрдән эшләнәлә икән. Безнең хәләл комитетындагы җегетләрне сорадык. Безгә бөҗәкләр ашау тыела. Шуңа да ишендәге балык түгел, гомумән менә кызыл белән бергә тыела. Карасак, ул бер яктан гынахасы дуңгыз түгел. Шушы мәҗлескә килеп, хатын-кыз пешерүче буларак, ул аны алучы буларак, ул аны турачы буларак, ашаган белмәй тураган белә дип әйтәбез бит инде татар халкы. Ул әйтә, кара әле. Менә бу безгә ярамай икән. Чөнки без нәрсә ашыйбыз, балага нәрсә ашатабыз. Харам ашатсак, баланың кулы харамга сузыла. Хәләл ашатсак, кулы хәләлгә сузыла. Харам ашатсак, аягы, күзе харамга бара, хәләл ашатсак, хәләлгә бара. Яхшылык әйбәт булгач, без күбрәк харамнан ерак булга тиеш. Аның өчен гыйлем кирәк. Гыйлем менә шундый безнең мәҗлесләребездә тарала. Шуңа да әлхәмдүлилләh, шушындый изге ният белән әлбәттә килсеннәр, утырсыннар. Мөхтәрәм ир атларыбыз аерым менә бер өстәлгә. Безнең кызларыбыз, сеңкәшләребез, әниләребез, әбиләребез бер өстәлгә килеп, нияте туганчылык җибен ныгыту һәм инде нияте вагаз тыңлап, үзләренә дәрес алу. Икенче ягы да бар. Ир белән хатынның берсе намаз укыса, килеп әйткәннәре бар. Хәзрәт, минем ирем белән сөйләшәле. Хәзрәт, минем хәләҗифетем белән сөйләшәле. Нәрсәгә? Мине тыңламый ул. Менә шундый мәҗлесләрдә нәрсә кирәк? Бәлким алар бер-берсен ишетмиләр. Ул аерым бер вагаз әле. 5 тел бар икән. 5 языков. Әйе. Нинди тел? Ул инде ишит тел түгел. Ир белән хатын нәрсә бер-берсен аңламыйлар. Чөнки берсе бер телдә сөйләшә, икенчесе икенче. Аңламаган күрә бер-берсе белән талаш китә. Монда да шулай. Аерым дәрес бер Алла берсе иншаллаһ аны кагылып китербез. Монда да бу мәҗлесләр нәрсә кирәк? Бәлким алар көн сайын әйткән әйберне хәзрәт әйтә. Икесе дә каралы. Ачык бит бу бит хакыйкать дип, кайтып, шушылай иттереп, тыелганнан тыелып, рөхсәт һәм әмер ителгәннәр үтәришен дигән ният белән бу әлбәттә инде Аллаһка шөкер рөхсәт ителә. Иншалла инде кадерле тамашачылар, үзегезнең шушы сорауга да җавапны ишеткәнсездер. Инде бик аңлаешлы булды. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Бер тагын сораулар калса, туса, Аллаһның шушы экранда булган адресларга юллый аласыз. Без исегезгә төшерәбез. Бүген бездә студиябызда кунакта Гадел мәчете имам хатибы Рөстәм хәзрәт Бакиров. Хәзрәт, алга таба дәвам итәбез. Менә мондый сорау биргәннәр. Ашларда, мәҗлесләрдә акча, сабын, кул яулыклар тарату мәҗбүриме? Шунда кызыклы сорау. Әйткәнебезчә инде
Biz Рәхмәт. табыннан ерак китмибез әлегә. Рәхмәтне шушы сүзне имамнарга биргән өчен. Һәрбер акыллы имам әлбәттә бирегез дип әйтәчәк инде. Бездә инде хәзрәт мулла буларак, гади халык әйтмешли инде мулла кирәк дип килеп керәләр бит. Әлбәттә бирегез дип әйтәчәкбез инде без. Шаяннан җавапка күчсәк, мәҗбүри дигән әйбер юк. Садака пәйгамбәрбез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям елмайза садака ди. Икенче мәсьәләсе бар. Әйдә шушы катыррак мәсьәләдән башлыйк. Имам буларак бүгенге көнгә мәчетне алып бара мәхәллә. Мәчетнең финанс ягын. Шул ук безнең Гадел мәчетендә мәдрәсә бар. Безнең мәдрәсәдә укытучы состав бар. Безнең укытучы составлар абыйлар җегетләрне укыта, апалар кыз балаларны. Аерым сыйныф, аерым класслар. Җегетләрне җегетләрне аерым, кызларны һәм сабый кыз балаларны аерым укытабыз. Аллаһ шөкер, әлхәмдүлилләh. Шушы безнең инде бүлмәләребез бар. Мәчет бинасы аерым, мәдрәсә аерым, биналары бар, бүлмәләре бар. Ләкин мәчет мәдрәсәгә җылыту кирәк. Утына түләү кирәк, баса кирәк. Укытучыларыбыз, устазларыбыз, Аллаһ рәхмәтләре булсын аларга һәм калган устазларга, кайсы гына мәдрәсә алсак та, алар инде Аллаһ ризалыгы өчен хезмәт ителәр. Гыйлем бирәләр, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен бер тин сорамыйлар, Аллаһ шөкер. Аллаһ рәхмәтләре булсын аларга. Ләкин ай сайын безгә менә имам буларак килеп төшә счет. Утныкын, суныкын анда әйтмәйләр. Сез бит әле мәчет изге эшләйсез. Юк, килеп төшә. Шушы кулъяулык булсынмы, нәрсә булсынмы, сабын булсынмы, нәрсә булса да, әлбәттә аны без мәчеткә алып кайтабыз. Аны өйгә тутырып булмый. Ул булай да Аллаһ әлхәмдүлилләh бар бүгенге көндә. Яки инде шушы мәҗлестә таратырга садака дип әйтәбез, акча дип кеше белә бит инде. Мәчетнең мәнфәгатенә тотабыз. Һәм әлхәмдүлилләh шөкер, мәчеткә йөргән кеше аны аңлый. Мәчеткә йөрмәгән кеше аны инде кызганычка каршы аңлый алмый. Кире менә шушы сорауга кайтканда әйтәсем килә, әлбәттә беренчедән мулла хәзрәтләрнең дип әйткәч, беренче инде бәлкем бөтен халыкның кашулайдыр инде мәчеткә йөрмәгән, аңламаган яки туганнар булмаган араларында хәзрәт яки абыстай, ул инде бәлеш мулласы. Аларга рәхәт, алар мәҗлескә баралар да, ашайлар, ишеләр, тостымал белән, сөлге белән әле сабында алып кайтып китәләр дип. Ай рәхәт дип инде. Беренче андый фикерлек шәй әйтәм, шундый рәхәт булгач, нәрсәгә балаларыгызны мәдрәсәгә 5 елга укыра бирмисез? Рәсәй Ислам институты бар, Болгар академиясы бар, Мөхәммәдия мәдрәсәсе бар, 1000 еллык мәдрәсә бар, Казан Ислам колледжы. Аллага шөкер мәдрәсә бар, ләкин анда 5 ел укыра кирәк. 5 ел. Нәрсәгә шулай рәхәт булгач бирмисез? Менә сорау. Менә бит сез рәхәт дисез, нәрсә бирмисез? Гарәп теле иң авыр телләрнең берсе икән. Анда биргәч ичмәскә тартмаска кирәк икән, үзеңә дә балаңа түгел. Анда намаз укый. Уйлана башлар, кеше инде аны башлай. Икенчедән, менә бу садаканың да хикмәте бар икән бит. Садаканың да хикмәте бар. Бу малның да хикмәте бар. Хикмәтен әйтеп китәм әле сезгә. Көннәрдән бер көнендә авылда бер-берне беләсең бит инде. Авылда гадәттәгечә бер мәчет, бер хәзрәт. Ул хәзрәт шушы авылныкы инде. Ул барсына белә, анда барса беләләр. Ул барсында балалары никах укыды, аларны бала тугач исем кушты, аларга инде хәзер никах укый башлады. Ул яшьтә бер бабаң Рамазан аенда авыл ашага чакыралар. Утырталар, ире кайтып керә. Күптән инде хыялы бар башына аларга. Монда мулла килде. Теге җыган акчасын куя тәрәзә төбенә дә, авыз ачалар, акшамны укыйлар, дуа кылалар, Коръән укыйлар, авызны ачалар, мулла хәзрәт кайтып китә. Кайтып китә дә, каралар, мәҗлестән кунак кешеләр киткәчтән соң, тәрәзә төбендә күп кенә инде күләмдә акча юкка чыккан. Бит нәрсә инде? Бер сәбәп кенә бит инде. Беләбез инде муллалар шундый икән. Монда бит менә үзебезнең күз алдында. Менә
Барыбыз шунда утырып торабыз, хәзрәт кәнчеп киткән иде, акча юк. Гайбәт саталар, сөйлиләр, бөтен ине пишрак итәләр. Ну, вакыт үтә, онытыла бит инде вакыт үткәч. Менә ир белән хатын арасында да вакыт үткәч, тынычланасың инде. Күрше белән күрше вакыт үткәч, гафу итәсең. Икенче Рамазан ае килеп җитә, тагын авызлаштыра кирәк бит инде. Ну, не серьезно, ну бит кара инде кеше алдында калышып булмый, бөтен кеше буланы чакырып авызлаштырганда. Ну, без дә авызлаштырабыз, тагын чакыралар, шул ук хәзрәт, шул ук йорт утыралар, кәйфләре юк. Хәзрәт укый кәйфләре юк. Хәзрәт вакыт сөйләшү кәйфләре юк. Хәзрәт әйтә, ну, кардәшләрем, туганнарым, күршләрем, нәрсәгә сез моңсу утырасыз, нәрсә кәйфләр юк дигәч, эй, хәзрәт, үзең дә беләсең нәрсә икәнен, инде нәрсә кыйланып утырасың. Ну, нәрсә булды? Ну, инде теге ярар инде калган эшкә кар яуган онытылды. Ну, теге ел килгәндә, Рамазанда авызлашканда, мин машина алмакчы ди хуҗа әйтә. Машина алатырга акчаны шунда куйдым да ди. Син киттең дә акчаң югалды, акча югалды. Монда читкешләр юк иде ди. Син аны алдың бит инде дигәч, шушы инде хәзрәт бит инде куллары күзенә куеп, күзләреннән яшь ага. Теге хуҗаларына күңелләре туа да, ну, ярар инде, булды инде, онытылган икән, яра үзең алып калын, яра шунда мәчеткә тутырсың инде, бер дә нәрсә син шушы инде җылап утырасың карт башың белән дигәч, мин бит ана өчен җыламыйм ди. Нәрсәгә? Хәзрәт, нәрсә өчен җылайсың? Кичәнәк теге елны абыстай ашлашыга башлагач намаздан соң ди. Тәрәзә төбендә чынлап та акча тора иде. Синең абыстайың тиеп китте, идәнгә төште. Ну, идәндә ятмасын дип алдым да мин аны ди шул тәрәзә төбенә Коръән астына куйдым ди. Мин ди җылайм нәрсәгә? Бер ел үткән ди. Коръәнне ачып та карамагансыз ди. Үзегез татар мөселман дип кычкырып йөрисез ди. Коръәнне ачып карасагыз, беренчедән гыйлем булар иде ди. Икенчедән байлык булар иде ди. Аннан соң гына теге гаилә башын тотып карасылар, чынлап та бер ел шунда кайткан, яткан. Бер ел гайбәт сөйләделәр. Кеше турында начар уйладылар. Һәм Коръәнне күтәреп карамадылар. Шуңа да менә бу садака дигән әйбер, сөлге тастымал дигән әйбер, җәмәгать, мәҗлесләр дигән әйбер, игә хәзрәтне чакыру дигән әйберләр хикмәтләре бик күп. Кайр вакытта менә шушындый хәлләр килеп чыга, тормыш хәлләре. Хәзрәт килеп сөйләгән вагыз бәлкем без, бу булган микән, юк микән дип утыралабыз. Ләкин менә шунда булган үзгәрешләр, шунда булган гыйбрәтләр кешенең тормышын инде ул үзгәртә. Һәм инде динебез әйтә, иң зур көрәш бит инде ул үзем белән көрәшү. Менә монда өләшәйме дигән кеше бит инде беренчедән бу тыелмаган, әлбәттә. Хәләл әйбер нәрсә өләшәсең, ул садака, ул бүләк, ул сиңа әҗр савап. Хәләл әйбер, Алла бирсә иншалла, тыелмаган. Икенче яктан Пәйгамбәрбез әйтә, саллаллаһу алейхи ва саллям, сез туганчылык җибен бүләкләр биришеп ныгытыгыз дигән. Бу хадискә туры килә, муафиq килә. Өченчедән барбер бүләк алу барыбыз ярата. Бирәк тә бу мәҗлесләрдә сабый бала ярата. Һәм үзебездән беләбез, үзебезнең әтиәниләрдән, аларның әтиәннәреннән беләбез, бүгенге көнгә хәтлек барса әйтәләр, менә без яшакта Мулла баба килгәч, садака өләшәләр иде. Көтеп алайык дип, бу дингә мәхәббәтнең уятуның бер ысулы. Көннән бер көнне без аны тыйсак, без диннең таратуның бер юлын алып куябыз дип әйтәбез инде. Монда бит максат күләмдә түгел, мәсәлән инде шин йөрәктән бирүдә, һәм менә шулай иттереп инде беренчедә әйтәсем килде, шушы тастамал, сөлге, сабын яки акча бирсәк, бу әлбәттә мәчетнең файдасына, мәчеткә китәчәк. Икенчедән, әлбәттә бу безнең тәрбияли динебездә без инде Аллаһ Тәгалә ышанабыз, 5 нигез бар бит инде, ләкин Аллаһ Тәгалә ышанганчан соң 4 әйбер эшләйбез. Ул 5 вакыт намаз, ул ураза, булага бер тиңгә әйтү, ләкин закат һәм хаҗы бар. Монда нәрсә Аллаһ Тәгалә өйрәтә? Бирү мәсьәләсе. Закаткә акча бирә кирәк, хаҗ кылганда акчаны чыгарып салга кирәк. Динебездә безгә өнди бирегә дә өйрәнегез. Бирегә өйрәнгән кеше, бирегә яраткан кеше, бирегә кызганмаган кеше әлбәттә бу сорауны биреп тә тормый. Ул тота да тарата, Аллаһка әлхәмдүлилләх. Инде менә чынлап та күңелдә теге бер әйбер булса, бирә кирәк микән, юк микән дигән кеше, әлбәттә без инде андый сорауларны күтәрәбез, ләкин монда бу үзебезне тәрбияләйбез. Чөнки бик күп хадисләрдән килә Пәйгамбәребезнең галәйһиссәлам, үлгән кешеләр төшкә керә, яки кабергә казан кешеләр әйтәләр,
bir чыбырткы бар, мин көтүче дип, теге кабер казучы. Килгән бит кабер казырга. Шушы bir чыбырткым өчен әле җавап биреп бетерә алмадым. Нәрсә миңа кирәк сезнең акчагыз дип кача. Барыбер бу биргән садаканы бездән китә дә Аллаһ та язып куя савап дип, без аны калдырсак, кыямәттә җавап бирәсе бар. Һәм инде төгәлләп шушы сорауга җавапны биреп, бу фақат шушы сорауга җавапны төгәлләп bir ривайәт әйтәмсем килә. Bir вакытта пәйгамбәрбез вакытында ачлык, бер нәрсә юк. Көчкә bir гаилә табып инде үзенә эпи пешерә эшне. Эпи генә пешереп өстәлгә утыралар, ишек шакыла. Ишек кенә шакып ачса хуҗасы тегендә бер мискин әйтә: "Ашка үтермәгез. Нәрсә булса бирегез, бер нәрсә бирмәсә ашка үлә." Ничә көн монда эпи сишә битне менә ризык пешергәч тон тәмнис. Бу ир кеше икене бирә, берсен үзенә калдыра. Беренчедән уйлап кына карагыз. Üstəldəgi əybirinin, üç əybirinin iki өлüşün biriz әлі siz, bir өлüşünə үзгə qaldırığız. Neyindi kişi bulağa gerek? Bugünkü көндә üstəl tolu rizq, birəsi yerdən sırasa, şunun kübürəgən biriz әлі. Qaysı biz buldıra ala, mənə şınlap əйтəm, mənə qaysı biz buldıra ala. Biz üzübüz cennet deyip söyləşəbiz bitində. Birsin qaldıra. Mında da tegemiz şebitkəş xatın әйтә инде bitin itib. Нәрсәгә инде сән икесен калдырмадың, берсен бирмәдең дигәч. Шулай булды бит хатын. Икесен калдырдым, берсен бирдем битте. Юк, икесен бир, юк, аңламаган ди. Икесен калдырдым ахиреткә. Берсен югалтык, ашайбыз, югалтабыз. Әле ишә аның өчен җавап бирәсе була. Каян таптым бу унны? Хәлә ризык белән урлашмадымы? Үлчәүдә анда күбрәк салмадымы? Икене без ди. Үзебезгә калдырдык ди ахиреткә савап. Берсен заттык ди. Шуңа да менә шулай өләшкәндә уйласак, һәр әйбер өчен җавап биргәндә без аны тизрәк бүләйтсәк, савап язылачак, һәм җавап бирәсе булмасак. Җыеп кына утырсак үзебезгә, ул калачак. Күргәнез бардыр инде улы кешеләрнең çöprekleri merhum bulgaç, boğalar da üzeri kimi külmeklerin enilerin. Boğaları etilerinin pettelen kimi, nimotna diye. Yeki meşkap birbirlerinde soratırğa miskinlerge, yeki yandıralar indi eren bulmasın diye. Jip kolganşı, mene isen bulganda toratsak, küp mü soğab, əci soğab, küp mü yetimge, küp mü tuğanğa bulaşıq, tuğançılık jibin nığıtır idik, hem üzümüzge de kalar idi. Şu anda elhamdülillah şükür, bu yumartlıqqa bir etərgeç, məcburi tügül, birsəgiz, üzüzgə tərbiyə, həm Allah Teala'dan əcir soğab sizgə. İndi hürmetli tamaşaçılar, bu soruğa da cevap işittik. Elhamdülillahi Rabbil Alamin. Hazret Algat'ta devam ettik. İndi bizim tamaşaçılarımız özlərinin borçayğan, özlərinin qızıqsındırğan soruların şuşa ekranda bulğan adreslərə yazatırsınlar. Algat'ta Мәхәргә bir nəsə də sıramasam yarıyımı? Яки bir neçə yadlanğan ayət məsələn sırarğa kerakmı deganlar. Мәхәр ул Qur'anda бар, мәхәр ул хадистә бар. Мәхәр дигән сүз безгә гарәп теленнән кергән. Нәрсә ул мәхәр? Никах вакытында җегет белән кыз кавышкан вакытта бу киленнең хакы. Гади кеше анарга мөмкин кырыйдан карап торганда бу бүләк шикелле дип, чөнки туй вакытында җегет бер бүләк биргән шикелле, ләкин инде ничкәлеге бар? Бу бүләк түгел. Ayırması bir neçə, anın birisi бүләкне сорап алмыйбыз. Килен, кыз бала мәхрне кияүдән сорап ала, таләп тә итә ала. Бу мәсьәләдә бу кыз язган, шуны сорау биргән. Безнең инде алда гаилә кура торган яшьләребез булса да инде бу сезгә бер насихат иншааллах. Мәхр мәсьәләсе дин күзлегенә караганда 3-кә бүленә. Мәхр бирелә никахның көнендә. Беренчедән, икенчедән мәхр никахның көнендә билгеләп куяда, һәм вакытын әйтелә. Һәм аннан соң бирелә шушы вакыт ичендә. Һәм мәхр мислихи дигән әйбер бар. Бу сорауга җавап мәхр бирелергә тиеш. Мәхр бирмәсә ярамый дигәнгә, сез сорамасагыз да мәхрне бу җегет бу җирлектә нинди мәхр каралган, шушының мисалы белән бирелә. Мәсәлән, Казан җирлегендә бүген уртача киленнәргә мәхр нәрсә бирелә, шушының буенча бирелә. Мәсәлән, инде
бик сирәк төрле әйберләр сорыйлар һәм бик еш сорыйлар. Алтын балдак, алтын алка, алтын муенса, алтын беләзек. Менә шушы җирлектә каралганны алып, шуны җигит бирергә тиеш. Әйе. Сорауның дәвамы ул да булса Коръән аяты җитәме дигәндә, әлбәттә, әлхәмдүлилләh, пәйгамбәребезнең хадисе бар. Ул вакытта бер җигит гаилә корырга килә. Һәм хадис буенча пәйгамбәрбез әйтә, мәхәргә шуны бир. Ул әйтә, минем юк. Мәхәргә шуны бир. Ул әйтә, минем юк. Мәхәргә шуны бир. Ул әйтә, минем юк. Коръән беләсеңме? Беләм. Асан, син Коръәнне өйрәт, шул җитә дип әйткән. Анарга кирәк инде, әгәр дә җигитнең хәле бар, ул инде матди чыгым чыгарга тиеш. 3 төрле никахның көнендә, яки никахтан соң вакытны биләп куеп, яки мәхәр мислихи шушы тирәктә булган. Әгәр дә шуның хәтлек мискин икән, шуның хәтлек факир икән, андылар инде бик сирәктер. Бирәктә безнең тырыш җирлектә, Аллаһка шөкер, күз тимәсен, әтиенләр тырыш безнең. Без тырыш халык, Аллаһка шөкер, горурланабыз моның белән. Ике кулга хәтта ки инде бер эш була бит инде, хезмәт итеп никах хәзерләнергә. Ул вакытта әлбәттә Коръән өйрәтү җитә. Ләкин монда ана кирәк Коръәнне өйрәтү дигән сүз, ул да булса инде бер икәт. Гарәп телен, ул тәҗвид, ул тилават, аны Коръәнне укырга өйрәнү, аны Коръәнне укыгач анага өйрәнү, Коръәнне анагач аны үтәргә һәм гомер башлай яшәргә, бу да бик җиңел түгел. Бу җиңел түгел. Әгәр дә үлчәүгә карасак, әлбәттә бу бик саваплы, ләкин син шуны алгач, шушы аятларны өйрәнгәч, син аны үтә аласыңмы? Хәтта ки нәрсәгә дип әйтәм, элекке безнең татар бабайларыбыз элекке китапларны укып карагач, Алладан сорагач, син мөселманмы дип, алар мин мөселман дип әйтмәгәннәр. Алар әйткәннәр, Алла бирсә мин мөселман, яки иншаалла мин мөселман. Ничек инде шулай дигәч, чөнки мин мөселман дип әйтсәм тәкәбберләнәм. Мөселман кеше Коръәннең бөтен әйберен үтәргә тиеш. Бөтен әйберне үтә алмыйбыз. Хәтта ки мин гынахасыз дигән кеше дә иң гынахалы кеше. Хәтта ки мин Коръәнне бөтен кеше тилеш үтәм дигән кеше дә ул анашыла бөтен кеше үтәми. Мактана ярамай. Җир өстендә мактанып тәкәбберләнеп, син монда мактанып утырасың җир өстендә. Хәтта ки син шул аятка каршы киләсең. Шуның шикелле инде мөхтәрәм җәмәгать, әлбәттә иншааллах бу мәхәргә шушындай җавап. Икенче ягында карарга кирәк, мәхәр мәсьәләсе бер нәрсә кирәк түгел. Хәтта ки бер-ике аят җитә дип әйткән киленнәр дә ярты елдан соң, 1 елдан соң тегендә кирәк була башлай. Йорт кирәк икән, машина кирәк икән, квартира кирәк икән, бусы кирәк икән, ялтасы кирәк икән, шитлегә кирәк икән, загранпаспорт кирәк икән. Оппа, кирәк тә кирәк икән. Шуңа да туганнарыбыз там бер мәртәбә әйтәбез. Инде әлхәмдүлилләh, никахка барганда, башта никахка укыганчы бер белгән хәзрәтегез белән, имамнарыгыз белән киңәшәшегез. Мәхәлләдә киңәшегезгә инде бер насихат, никахка хәтлек бала туганчы хәтлек кирип киңәшәшегез. Аннан соң адым атлагыз. Никахтан соң бала туа бит. Кайр вакытта безгә килеп керәләр, әйтәләр, без шундый исем кушмакчы, без әйтәбез, дингә туры килмәй. Без белмәдек. Без роддомнан уже таныклык алып чык, знать не знаю, хәзрәт куш. Шуңа да менә шуңа эшне эшләгән алдыннан, бала исем сайлау алдыннан, гаилә кору алдыннан имамы белән сөйләшегез. Мәхәр мәсьәләсе, шахид мәсьәләсе, әти-әни мәсьәләсе, вәлимә мәсьәләсе, бер-берегезне белү, характер мәсьәләсе, шулык әти-әни сине ничек тәрбияләде, аны ничек тәрбияләде, ул сиңа күренәчәк, син шуңа ризамы, юкмы, өйдә кем җитәкче, шариат кануннар, менә шуны белешегез дип без киңәшитәбез. Аннан соңына бер-берсен белгәчтән соң төпләп уйлап гаилә коралар. Гаилә коргачасы әйтәләр, тукта, без бит никах хаты утып сөйләштек. Әйдәгез, менә дин буенча моторна талашмай, сугышмай яшибез, яки бала туган шәһәте исем сайладык бит. Хәзрәт әйтте, бу мәгънәсе мотор, бу Коръәндә бар, бу хадистә бар, бу пәйгамбәр исме, моны ярый кушырга, бу инде дингә туры килмәскә мөмкин. Менә бусы хәерлерәк. Менә бу хәерлерәк арасында сайлап алдык. Үзләренә дә рәхәт, хәзрәт тә исемсез чыгып җибәрми, балада үскәндә мотор мәгънәле мөселман татар исеме белән үсәчәк, Алла бирсә. Алла бирсә шулай булсын да, хәзрәт, инде без үзебезнең тамашачыларыбызга да шулай булсын иде, әмин дип әйтәбез. Һәм бүгенге шушы килеп ирешкән сорауларга җавапларны табып бетердек бугай. Алга таба да хәзрәт сезнең белән әле
очрашулар насыйп булсын шушы студияларда. Сораулар килә торырлар. Инде сораулар туса, аларны экранда булган адресларга җибәрегез. Без Иса хәзрәт белән бүгенгә саубуллашабыз. Килгәнегез өчен зур рәхмәт. Аллаһтан сәламе, рәхмәте булсын. Ул сезне югары җәннәте белән бүләкләсен иде иншалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуху. Хөрмәтле тамашачылар, инде безнең эфирбыз ахырга якынлашты. Сезнең белән имамнан сорык тапшыруы иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.